Ambar төбендә икмәк бар, картлар сүзендә хикмәт бар. Халык мәкале. Туган телебездәге мәкаль һәм әйтемнәр хәзинәсе берничә дистә меңнәр белән исәпләнә. Алар күп гасырлар дәвамында төрле юллар белән иҗат ителә килгәннәр. Әйтик, бер төркем мәкальләрнең килеп чыгышы конкрет тарихи вакыйгалар, тормыш көнкүрештә булып тора торган кызыклы һәм гыйбрәтле хәлләр белән бәйләнгән. Әнә шундый вакыйгалардан халык тирән бер хикмәт, фәлсәфи фикер эзли. Тапкыр һәм үткен итеп йомгак нәтиҗә чыгарып куя. Шул йомгак сүзләре еш кына халык телендә мәкаль буларак әйтелеп йөри башлыйлар. Реаль тормыш хәлләреннән тыш, халыкның кайбер әкиятләре, мәзәкләре, кыйссалары, миф, риваят, легендаларда мәкаль әйтемнәр туу өчен бәрәкәтле җирлек булып хезмәт итәләр. Мондый хикәятләрнең гадәттә кыйссадан хиссасы, ягъни җыйнак, тапкыр әйтемгә салынган морале, сүземтәсе була. Һәм шулар тора-бара төп текстан аерылып, мөстәкыйль төстә мәкаль сыйфатында яшәүгә күчәләр. Бездәге мәкаль әйтем канатлы сүзләрнең төп чыганагы әлбәттә татар халкының үз тормыш көнкүреше, үз йолалары, үз гореф-гадәтләре, үз әдәбияты, үз фольклор әсәрләре. Хәлбуки, Болгар татарларының үзләре белән тыгыз мәдәни һәм икътисади багланышларда яшәгән башка күп кенә халыклардан да байтак мәкальләр, афористик тәгъбирләр алган булуын әйтеп үтәргә кирәк. Бу бер яктан язмачылык, китаплар, сүзлекләр ярдәмендә эшләнсә, икенче яктан монда сәүдә элемтәләре дә зур роль уйнаган. Хатип Госман язганча, борынгы заманда Түбән һәм Урта Идел ярлары Европа белән Азия, Урта Көнчыгыш белән төньяктагы илләр арасында барган зур сәүдә юлларының бергә очраша торган урыны булган. Сәүдәгәрләрнең янчыкларында, кулларында тәңкә булса, башларында, телләрендә мәкаль булган, үткен сүз булган. Дөньяның һәр 4 тараф кешеләре арасында мал алмашу барышында әлбәттә кызыклы фикерләр уртаклашу да, мәкаль алмашу да барган. Мәкальләр һәм әйтемнәрнең мәгънәләренә күпчелек очракларда аларның текстларындагы сүзләр яки сүрәтләр аша җиңел төшенеп була. Мәсәлән, хезмәт төбе хөрмәт, берлек кайда, көч шунда. Сандугачта чытырым-чытырым дип сайрар имеш. Ягъни һәр кемгә үз туган җире газиз. Ай белән кояш берәр генә була. Ягъни ата-ана берәр генә була. Төлке тиресе ябыну, ягъни хәйләгә, алдауга салу һәм башка. Әмма кайбер тәгъбирләрне бу рәвешчә, ягъни текстан чыгып кына аңлап булмаска да мөмкин. Беленеңне белеп ис. Йөзек кем кулында булса, шул Сөләйман. Аңа 5 уралары булышы ахыры. Крокодил күз яше, горди тиенен чешу, шүрәлегә су башы күрсәтү. Һәм башка әйтелмәләргә, мәсәлән, нинди мәгънә салынганлыгын хәтердән белергә кирәк. Моның өчен исә әйтелмәнең биографиясы, нинди җирлектә барлыкка килү белән дә таныш булу сорала. Әйтелмәләрдә түбәндәге мәгълүматлар бирелә. Әйтелмәнең телебездә белдерә торган мәгънәсе һәм мәгънә төсмерләре. Шул мәгънәне ачучы контекст. Татар матур әдәбиятыннан, публицистикадан бу әйтелмә кергән үзек. Әйтелмәнең барлыкка килүенә нигез булган тарихи, этнографик яисә әдәби чыганак, вакыйга, йола, ышану, миф, кыйсса, риваят, легенда, әкият, мәзәк һәм башка. Булары тел җәһәтеннән генә түгел, бәлки халыкның рухи дөньясын тирәнрәк ачу, әдәби эстетик тәрбия бирү,
мауыктыргыч уку материалы булу ягыннан да зур әһәмияткә ияләр. Башыңа төшсә, башмакчы булырсың. Бу мәкалнең эчтәлеге ачык. Нинди дә булса эшне теләмичә, аптыраудан, чарасызлыктан гына башкару. Башмакчы сүзен хәзер без беренче чиратта башмак тегүче яки башмаклар белән сату итүче дип аңлыйбыз. Сорау туа. Булар шулай башка төшкәч кенә эшли торган авыр һәм дәрәҗәсез һөнәрләрме соң? Хикмәт шунда. Элек башмакчы сүзенең инде бүген онытылган тагын бер мәгънәсе булган. Аны академик Ратлов үзенең «Опыт словаря тюркских наречий» исемле сүзлегендә күрсәтә. Кайчандыр башмакчы дип мәчеткә килгән кешеләрнең башмакларын саклап һәм мәчеттән чыгучыларга биреп торышыны да атаганнар икән. Мондый очракта чыннан да әлеге мәкале бик табигый булып яңгырый. Атланма, билен сындырырсың. Әле кулга кермәгән һәм керәчәге дә бөтенләй өметсез нәрсәләр хакында инде булып җиткән кебек итеп хыял фараз кылырга яратучылардан көлеп, яисә шелтәләп әйтелә торган гыйбарә. Килеп чыгышы халык мәзәкләре белән бәйләнгән. Шулардан берсе түбәндәгечә. Бер көнне берәүнең кечкенә малайы тавык йомыркасы табып кайткан. Булар бик ярлы торалар икән, атасы әйткән малайга: "Улым, бу йомырка безгә зур байлык китерә ала бит", дигән. "Ничек итеп?" дип сораган малай. "Менә ничек. Без бу йомырканы күрше әбинең тавыгы астына салып чебеш чыгарабыз. Чебеш үсеп җитәр дә, киләсе елга шушындый ук матур-матур йомыркалар салыр. Ул йомыркаларны сатарбыз да сарык бәрән алырбыз. 1-2 елдан сарыкларыбыз да күбәер. 3-4 сатып, 40 тай алырбыз. Ул 2 елдан сабанга җәгәрлек ат булыр. 3-нче елында бик матур бер колонда китерер." Атасы шулай дигәч, малайы шатланып, ул матур колонга атланып, "Мин чабып китәрмен, әйеме, әти?" дигән. Атасы ачуланып, "Атланма, билен сындырырсың" дип өстәлгә китереп суккан икән, учындагы йомырка ватылып, әллә кайларга чәчрәп киткән. Халык телендә бу мәкалнең "булмаган бия, тумаган тай, атланып билен сындырма". Тумаган тайның билен сындырырсың. Алмаган ат, тумаган колын кебек байтак төрдәшләре дә киң таралган. Dünya malın, bar baylığın bulmay beterip jeyip, şükür kılıp bulganına yaşa nefsini kıyıp. Belki yaşar biz ille yıl, belki kolgandır bir ay. Küpmü ömür bir elegeni bilse biledir Xuday. Belki yaşar biz ille yıl, belki kolgandır bir ay. Küpmü ömür bir elegeni bilse biledir Xuday. Tuarsan üzüle de gite, kıldan işke ulğınır. Şul bir elgen ömrünü kişilerce yaşayır. Belki yaşar biz ille yıl, belki kolgandır bir ay. Küpmü ömür bir elgeni bilse biledir Xuday. Belki yaşar biz ille yıl, belki kolgandır bir ay. Küpmü ömür bir elgeni bilse biledir Xuday.
kirek jırlar. Bir kimde mengüge kilmi bu dünyada biz kulum. Belki yaşarız 50 yıl, belki kalgandır bir ay. Küpmü ömür birilgenin bilse biledir Xuday. Belki yaşar biz 50 yıl, belki kalgandır bir ay. Küpmü ömür birilgenin bilse biledir Xuday. Yaşarga kilgen biz iken yaşik jırlar. Bir kimde mengüge kilmi bu dünyada biz buna. Bir kimde mengüge kilmi bu dünyada biz buna. Bu dünyada, bu dünyada biz buna. Нужа пешен ошата. Bu xibere мәгънәсе буенча башыңа төшсә башмакчы булырсың дигән мәкалгә якын тора һәм кыен, теләмәгән эшне эшләргә мәҗбүр булганда әйтелә. Аның килеп чыгуы хакында халыкта мондый бер мәзәк сөйлиләр. Бик карун бер бай бар икән. Ничектер моңа хезмәтчесе белән каядыр барырга кирәк булган. Чыгып киткәннәр улары җәүләп кенә. Байтак юл узгач, арып тал чыгып, тәмам ашыгып, бер пешән кибәне төбенә хәл җыярга утырганнар. Саран байның юлга азык алмасын белгән хезмәтче идән чыгар алдыннан яшереп кенә куенына бер кыерчык икмәк тыккан икән. Хәзер шуны байга күрсәтмичә генә алган да пешән белән төреп ашарга керешкән. Бай моңа борылып, нәрсә ашыйсың син? Дип сораган. Күрмисеңмени, пешән ашыйм бит, ди икән хезмәтчесе, исе китмәгән кыяфәт белән. Кит җүләр, пешәнне ашап буламыни? Нужа кушса, ашыйсың аны. Бай сөйләмә булмастайны дигәндәй кулын селтәп, бер читкә карап утыра башлаган. Хезмәтче пешәнне иреннәре белән генә аралап, икмәкне зур итеп кабып ала да, тәмләп ашый икән. Ниһаят, авыз сулары килгән бай түзмәгән. Бер шиметем пешән алган да, чырайын сытып кына чәйни башлаган. Тамагы туйган, кәйфе күтәрелгән хезмәтче моны күргәч шаркылдап көлгән дә, "Менә, әйттем бит мин сиңа, бай абзый, нужа пешән ашата дип, инде ышандыңмы?" дигән. Сизиф эше. Авыр, алҗыткыч, очсыз-кырыйсыз, ләкин нәтиҗәсез әрәм хезмәт дигән мәгънәдә кулланыла. Әйтелмәнең килеп чыгышы борынгы грек мифологиясына барып тоташа. Грекларның легендар герое Гераклга үзенең соңгы 12нче батырлыгын күрсәткәндә Тартарга җир астындагы үлеләр патшалыгына төшәргә туры килә. Анда ул гаҗәп куркыныч һәм сәер тамашаларга тап була. Әнә бер кеше тырмашып текә тау башына зур бер ташны тәгәрәтеп менеп бара. Үзе тәмам алҗыган, тиргә тузанга баткан. Инде тау түбәсенә кадәр бер генә адым калган. Тик шул мизгелдә таш кешенең хәлсезлегеннән кулларыннан ычкынып китә дә дөбер шатыр түбәнгә тәгәри. Кеше шунда ук ашыга тау итәгенә төшә һәм ташны янә өскә тәгәрәтә башлый. Менеп җиттем дигәндә генә таш тагын аска оча. Шушы күренеш бер үзлексез кабатланып тора. Бу кеше Коринф патшасы Сизиф була. Дөньяда чакта эшләмичә генә кеше милкен үзләштереп яшәгәне өчен ул мәңгелеккә әнә шундый каты җәзага хөкем ителә. Сизифов труд әйтелмәсе рус телендә шактый күптәннән кулланылып килә. Татар телендә Сизиф эше, Сизиф михнәте, Сизиф ташы вариантларында кулланыла.
тормыш имтиханы үзенчә бер сынау шикелле. Юллар гафу итми ялгышуны, кыл өстендә итмә гомерне. Ашыкмыйча ашык, уйлап кына, уйланылган эшләр хәерле. Насип гомер тормыш юлларында, үзең кадерләсәң кадерле. Ашыкмыйча ашык, уйлап кына, уйланылган эшләр хәерле. Насип гомер тормыш юлларында, үзең кадерләсәң кадерле. Сайлаганда гомер юлдашыңны, кем икәнен яхшы белдеңме? Ныклы итәр өчен никахыңны, Худайдан насибы икәнме? Ашыкмыйча ашык, уйлап кына, уйланылган эшләр хәерле. Насип гомер тормыш юлларында, үзең кадерләсәң кадерле. Ашыкмыйча ашык, уйлап кына, уйланылган эшләр хәерле. Насип гомер тормыш юлларында, үзең кадерләсәң кадерле. Юлларыңда һаман ашыксаң да, җирдә яшәвеңне кадерлә. Бу дөньяда сине яратучы якын кешеләрне хәтерлә. Ашыкмыйча ашык, уйлап кына, уйланылган эшләр хәерле. Насип гомер тормыш юлларында, үзең кадерләсәң кадерле. Ашыкмыйча ашык, уйлап кына, уйланылган эшләр хәерле. Насип гомер тормыш юлларында, үзең кадерләсәң кадерле. Ашыкмыйча ашык, уйлап кына, уйланылган эшләр хәерле. Насип гомер тормыш юлларында, үзең кадерләсәң кадерле. Насип гомер тормыш юлларында, үзең кадерләсәң кадерле. Төпсез кисмәккә су ташу. Бу әйтелмәнең ихтимал чыганагы итеп халкыбызның айдагы көянтәле Зөһрә кыз турындагы легендасын күрсәтергә мөмкин. Айның нәкъ ортасында көянтә чиләкләр күтәргән бер кыз басып тора. Ул Зөһрә кыз. Аның озын, бик озын кара чәч талымнары очында авыр-авыр шулпылар асылынып торалар. Аның озын кирфекле, оялчан кара күзләре җиргә карап торалар. Беләсезме, ул кыз бик матур булган ди. Аның кирфекләреннән гөлләр тамган, күзләреннән нурлар чәчелгән.
Ләкин аның бу матурлыгы үз башына бәлә генә булган. Аның әнисе үги ана икән. Ул хатынның үз кызы ямьсез булганлыктан, ул үги кызның матурлыгыннан янып күйеп көнләшә икән. Кичләрдән бер кичне ул үги кыздан бөтенләйгә тынычламакчы булган. Бар, елгадан су ташы. Таң атканчы менә шушы кисмәкне тутырып җиткер. Әгәр дә бер генә тамчы тулмый калган булса да, караны, җаныңны алырмын дип, төпсез кисмәкне тутырырга кушкан. Ул төпсез кисмәкне таңга хәтле генә түгел, кыямәткә хәтле су ташысаң да тутырып булмый бит инде дип, Зөһрә кыз айдан ярдәм сорар өчен яшьле күзләрен күккә күтәргән икән. Аптырап калган. Ай белән үз арасында ул гаҗәп матур бер йолдыз күргән. Йолдыз җем-җем итә. Зөһрә кызны үз өстенә суыра икән. Үксез кыз үз ихтиярыннан башка бер-ике адым атлаганда, йолдыз өстендә булган. Йолдыз яшен ташы тизлеге белән атылып, Зөһрә кызны айга китереп тапшырган да, үзе күкнең иң күренә торган бер җиренә барып урнашкан. Үксез кызны айга илткән өчен аңар Зөһрә йолдыз дип исем биргәннәр. Төпсез кисмәккә су ташу гыйбарәсе кемне дә булса күп көч куйдырып, нәтиҗәсез эш башкарырга мәҗбүр итү дигәнне белдерә. Иләк белән якты ташу. Кирәксез, файдасыз, мәгънәсез эшләр белән шөгыльләнү дигәнне белдерә торган әйтелмә. Аны тубал белән кояш ташу дип тә әйтәләр. Бу әйтелмәнең килеп чыгышы халкыбызның Гакыллы бала исемле әкияте белән бәйләнгән. Узган йөздә үк инде бөек мәгърифәтчебез Кайым Насыри язып алган һәм матбугатта чыгарган бу әкияттә әнисе белән сеңлесенең акылсызлыгына аптырап өйдән чыгып киткән бер егет турында сөйләнелә. Әкиятнең безне кызыксындырган үзеге түбәндәгечә. Улы, әни, сау булыгыз. Сездән жүләрне тапсам кайтырман, тапмасам кайтмам дип, биленә балтасын кыстырды да чыгып китте. Бара-бара байтак җир китте. Бер төшкә барып җитте, күрде. Тәрәзәсез өйгә тубал белән тыштан якты ташылар. Тубалны кояшка куялар да, өстен каплап өйгә алып керәләр. Юк, өйгә якты керми. Бу егет биленнән балтасын алып, аларга тәрәзә ясап бирде. Bir minutqa туктаптын ал әле. Төшүп калда тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан. Bir minutqa барын онут әле. Изгә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй шабабыз, вакыт җитмимеш. Тормыш дигән вакыт уянда. Таба алмыйбыз шул
Bir minutqa sabır etib qara. Turmush imsindırib turgan məldə Aqlanular gına birini turmaz. Gidib barsaq ruhi yarılı haldə Bir minutqa tuqtab bin olalım. Düşüb qalda turmuş arbasından Yaktı xatireler barlar vakit Meşakkatli günler arasından Ey şababız vakit jitmiymiş Turmuş degen vakit uyada Bir minutta vakit taba almaybız şu O'zi bir minutlik dunyoda Bir minutlik dünyada Xıresen yalqağı. Bu təğbir üte yalqağı, ərəm tamaq, işliksiz kişiге qarataydılar. Folklorda, bigərək də satira, юмор əsərlərində, qaysı da bulsa tübəkdə, şəhərdə, avulda yaşayışı kişilərinin barıсын bir kimşilikli sıfatqa iya etib sürətləv alamı var. Eytik, Bolgariyanın Gabrovo şəhərində yaşayışılar imişdir şamadan tış suaqşıl həm soranlar ekan. Bulgar xalq məzəklərində söyləyənşə, Gabrovo kişisi bir şırpını 4 ülüşkə tilib gine qabızadı. Сәғәт mexanizmi ozraq tutsun deb, ol сәғәттен tünge to'xtatib qoldiradi. Xotinina pudra sotib olsa, uzoqqaroq jetsin üçün ona əlidən-əli un üstəb turadi. Bunday kömək folklor personajlarına misalga Nemis şəhəri Şilda, İngilis avulu Gotem, Urus şəhəri Paşixonya, İran şəhəri Kazvin kişilərində kitirirge mümkün. Bunları bütün sübetiyle bir qatlı etib görsətilələr. İndi Xırasanga, Xurasanğa kelsək, Künşığış folklorunda bu ülke yaşqına yalqavlar, işliksizler yaşay turgan orun bularak sıfatlana. Anda eserler Tatar halkı arasında da ötüp kirgenler. Misal üçün, Xırasan yalqavları isimli keng turalgan bir mezekni xatirge düşürük. Üç Xırasan kişisi olmağaç tübünde yatalardı. Olmağaçta büyük yaxşı pişken olmalar vardı. Oradan birisi, "Ay şol olmalarını oşası idi" dip aytdı. İkinçisi, "Olar özleri üzülüp ağızga düşseler idi" dip aytdı. Üçüncüsü, "Nişik irinmi söyleşesiz" dip aytdı. Xırasan yalqavı degen aytilme ana şonday jirlikte barlıkka kelgen. Kimge adreslangan boluna qarab, ol qatı şiltelew, biterlew maqsatında da qoyşaqta öz etip jеңilşe külüw işinde faydalanıla. Tatar tilinde Xırasan sözü yalğızlığına da kullanıla hem şoluq üte yalqav məğnəsin bildirir.
Кайчактаны ялкау кешегә кушамат итеп тә файдаланалар. Ömür uzğan dip utanma, uzmağandır әлі ol. Yürekkeyim dip sıkıranma, tuzmağandır әлі ol. Kupme uzğanı, kupme tuzğan, iblis sanı sanasın. Günler boyu şınşıp yürsen, dökküreyip patlarsın. Kupme uzğanı, kupme tuzğan, iblis sanı sanasın. Günler boyu şınşıp yürsen, dökküreyip patlarsın. Durmuş ağır, zaman kırız, akşa yüktüp yürümesin. Boşa yaşayıp bilediği para yanıp yürümesin. Kupme uzğanı, kupme tuzğan, iblis sanı sanasın. Günler boyu şınşıp yürsen, bükküreyip patlarsan. Kupme uzğanı, kupme tuzğan, iblis sanı sanasın. Günler boyu şınşıp yürsen, bükküreyip patlarsan. Utanmışa, şınşımışa, günün tünün işlesin. Bütün jirin ağırtsa da, aygır kebek keşinesin. Kupme uzğan, kupme tuzğan, iblis sanı sanasın. Günler boyu şınşıp yürsen, dökküreyip patlarsın. Kupme uzğanı, kupme tuzğan, iblis sanı sanasın. Günler boyu şınşıp yürsen, dökküreyip patlarsan. Uzğan, kupme tuzğan, iblis sanı sanasın. Günler boyu şınşıp yürsen, dökküreyip patlarsan. Kupme uzğan, kupme tuzğan, iblis sanı sanasın. Günler boyu şınşıp yürsen, dökküreyip patlarsan. Qarun malın күсе ашар. Яки qarun malı qar суы дип әйтәләр. Qarun, ягъни бик соран кешенең малы үзенә файдага булмый дигән мәгънәдә кулланыла. Qarun дини риваятлар буенча Муса пәйгамбәрнең кавемдәше, гаять зур байлык иясе. Комсызлыгы, соранлыгы өчен аны бөтен малы мөлкәте белән җир яткан. Бу хакта Qur'andagi Qasas surəsində сөйләнелә. 76-81 аятlar. Qarun Musa кавеменнән вә аңа иман китергән кешеләрдән иде. Без, ягъни Аллаһ Тәгалә, аңа күп байлык бирдек ки, аның хәзинә сарайларының ачкычларын күтәрмәк, куәт ияләре булган җәмәгатькә дә авыр булыр иде. Кавеме Qarunга әйтте: "Малың күплеге белән мактанып шатланма. Бәлки Аллаһ биргән малны Аллаһ юлына биреп ахиратны кәсеп ит. Аллаһ сиңа ихсан, ягъни ярдәм, изгелек кылып мал биргән кеби,
Син дә мохтаҗ кешеләргә малыңны бир. Карун әйтте: Миңа бу мал белемемнең күплеге өчен бирелде дип. Без ул Карунны һәм йортын җиргә яттырдык. Карун турындагы мондый гыйбрәтле хикәя мәкалләрдә генә түгел, фольклорның башка жанр әсәрләрендә дә чагылыш тапкан. Мәсәлән, Нәүрүз бәйтенең борынгырак бер вариантында мондай юллар бар. Күрмәймесез Карунны, тотты 40 сарай алтынны, ахыр аны җир йотты, Нәүрүз мөбарәк бат. Алтыны таш икән, алабута аш икән. Халкыбызның алтын турындагы бер иш мәкалләрендә алтынга табынуның урынсыз икәнлеге, теләсә нинди ризык затының алтыннан кадерлерәк булу хакында фикер йөртелә. Икмәк һәм башка азык-төлеккә кытлык булса, алтынга бер нәрсә дә таба алмыйсың, алтынның үзен ашап булмый. Шушы хакыйкатьне дәлилләп, халык махсус рәвештә әкиятләр, легендалар һәм башка фольклор әсәрләре иҗат иткән. Имештер, борынгы заманда бер юлаучы карт бер авылның байына кереп, тәһарәт алырга су сораган. Бай бирмәгән. Шуның өчен юлаучы моны каргап чыгып киткән. Бираздан кечкенә генә бер болыт килеп, бик каты яңгыр яуган. Авыл яныннан ага торган инеш ташып, байның бөтен йорт җирен агызып алып киткән. Байның хатыны ничектер ярга йөзеп чыга алган. Учында бер алтын тәңкәсе дә бар икән. Тора-бара хатынның бик ашыйсы килә башлаган. Озак йөргәннән соң ул үсеп утырган бер алабута табып, шуның орлыгын уып ашаган да, кулындагы алтын тәңкәгә карап: Алтын таш икән, алабута аш икән дип әйткәндәй. Акча сикертә. Байлыгына масайып артык узынып киткән, шомасыз кылана башлаган кеше турында шилтә, ризасызлык белдереп, аны акча сикертә диләр. Бу гыйбарәнең хикаятен Кайым Насри үзенең Фавакихил Җиләсә китабында китерә. Бер патша су яныннан барганда күрде. Бер карт бу суны бик җиңел генә сикереп чыкты. Карт белән тагын бер яшь егет тә бар иде. Анысы су аркылы чыга алмыйча гаҗиз булып ярда калды. Патша бу хәлгә гаҗәпләнеп, карт белән егетне сөйләштереп карады. Алар аңа үз хәлләрен бәян кылдылар. Карт кешенең янында 1000 алтыны бар икән, егет фәкыйрь икән. Йөрәгеңдә үчретмә, гомереңне кыскартып, саваплы гамәлләр кылсаң, Ходай рәхмәте артыр. Саваплы гамәлләр кылсаң, Ходай рәхмәте артыр. Рәхмәтле эшләр генә кыл, гомерең булыр җәннәт. Мең бәләләрдән коткара, ихлас әйтелгән рәхмәт. Рәхмәтле эшләр генә кыл, гомерең булыр җәннәт. Мең бәләләрдән коткара, ихлас әйтелгән рәхмәт. Йөрәгеңдә үчретмә, юлларыңны чуалтып, башы нәфрәт абу булып, җаныңа кереп ятыр. Башы нәфрәт абу булып,
жаныңа кіріп ятыр. Рәхмәтлі шілер генә қыл, ғүмірің болыр жәннәт. Мең бәләләрдән құтқара, ихлас әйтілген рәхмәт. Рәхмәтлі шілер генә қыл, ғүмірің болыр жәннәт. Мең бәләләрдән құтқара, ихлас әйтілген рәхмәт. Yürütme yüreğinde, aşık bulsun tüngelin. Şefkat merhametler kılıp, ötsün senin ömürün. Şefkat merhametler kılıp, ötsün senin ömürün. Rahmetli işler gene kıl, ömürün bulur cennet. Ming bələlərdən qutqara, ixlas eytilgən rəhmət. Rəhmətli işlər gənə qıl, ömürün bulur cənnət. Ming bələlərdən qutqara, ixlas eytilgən rəhmət. İxlas eytilgən rəhmət. İxlas eytilgən rəhmət. Hürmetli radyo tınlauçı yakın dostlarımız, әлі siz başına düşse başmakçı bulursun isimli tapşırı tınladığız. Materiallar Hoji Mahmudov'ның yazılmagan kanunlar жыйынтыгыннан alındı. Muzikal yoqdan Qozan yigitleri türkümü başkaruundağı Bu dünyada biz qunaq isimli jır, Venera Şamiyeva başkaruundağı Aşık mişe aşık, İlnaz Garipov başkaruundağı Şobabız, Жәвид Шакиров башкаруындағы Эшләсин һәм Зөфәр Билалов башкаруындағы Рәхмәтле эшләр генә кыл исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.